Meryem Dirgen kaşlarına tenkelerin bir taptan Lider diledi yegende karalar gümüş aldan Ekbellerinde udinlarda oldu kallandı Kimler güvenine kara yürekleri yanlandı Kuşlarında sultanların vurdu eğlengende Ülesleyin düğün bile gümüşte yine tenge Ekbellerinde udinlarda oldu kallandı Сеңрән авылында җыр биюгә гашыйк халык яши. Биредә яшьләр генә түгел, өлкәннәр дә бик актив. Мәдәният йортында оештырылучы төрле чараларда күптәп катнашалар. Мин 1986 елдан бирле шушы Сеңрән мәдәният йортын җитәкләп киләмен. Әлегечә менә шушы клубта эшләймен. Эшләгән дәвремдә инде төрле түгәрәкләр эшләп килде. Бию кружогы, фольклор коллективлар, вокаль коллективлар эшләде. Шушы коллективлар белән без инде район конкурсларында, фестивальләрендә катнаштык. Уфада бию коллективы белән Боекта да катнаштык. Менә бүгенгесе көндә инде мәдәният йортыбызга бик күп ремонтлар эшләнде. Былтыр ППМ программасы белән түбәсен яптылар, потолокларны эшләделәр. Тәрәзәләр яңартылды, мәдәният йортыбыз яктырды. Алдагысы көннәрдә дә шулай итеп, матур гына итеп, мәдәниятне балкытып торабыз, эшләп торабыз дип зур өметләрдә каламын. Быел Мәдәният йортын Бердәм Русия партиясының эшлекле гамәлләр проектында катнашып, электр шелтәләрен алыштырды, сәхнәдәге стеналарга һәм түшәмгә капиталь ремонт эшләнде. Шул уңайдан яңартылган мәдәният түшәгендә көзге муллык бәйрәме узды. Шара музыкаль чыгышларга бай булды. Авыл үзешчәннәреннән тыш килгән кунакларда үз җыр-моңнарын тамашачыларга бүләк итте. Бәйрәмдә район мәдәният бүлеге учреждениесе начальнигы Рөстәм Әхмәдиев та катнашып, мәдәният йорты бердәм ушап тормас. Монда төрле күңелле, кызыклы чаралар, очрашулар даими үткәрелеп торыр дигән өметен белдерде. Лена Насыртдинова, Илеш телерадио компаниясе.